Мин Каридел районы Иске Акбүләк мәктәбенең 4-нче класс укучысы Галим Мустай Кәрим Европа-Азия циклыннан Калем яфрагы турында. Җир шарының картасына караһаң яхшы гына Башкортстан шул карталар бер яфрак саклы гына. Әйе, яфрак капкаенда бер яфрагы ни бары? Ә каена бөек рәсем, шундый яшел, югары. Нисә була шул яфракты каеннан өзмәк булып, боз халкыннан тундырмак, утта көйдермәк булып. Нисә диңгез аръягында, нинди ерләр үсмәгән, нинди